Хайырлы иртә. Эфирда яңалыклар программасы студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Килде шундый замана. Казан дөньяның төрле илләреннән килгән 100 галимне халыкара мультиконференциягә җыя. Җиңел пар белән Күкмарадагы сугышчан кардәшлек оешмасы махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен 7нче автомунча ясап узатты. Бөтен дөнья театр Апас районында танылган режиссер һәм язучы Әмир Камалиев исемендәге фестиваль балалар театр коллективларын бергә җыйды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген көчле җил, яшен һәм боз явуы ихтимал. Урыны белән яшенле яңгырлар. Җилнең тизлеге секундына 15-20 метрга кадәр. Бүген төнлә 8-13 градус. Иртәгә көндез җылылык 24-29 градуска кадәр җитә. 4 зур йөк машинасы Лисичанск һәм Рубеж халкы өчен иң кирәкле 70 тоннаны илтеп җиткерәчәк. Посылканы бөтен Татарстан җыйган. Алабугадан бензин пышкылары, хуҗалык товарлары һәм Лисичанск үтенече буенча шәһәрне җәйге чорга әзерләү өчен буяу. Ширмешән муниципаль районы гадәттәгечә төзелеш материаллары җибәрә. Объектларны торгызу өчен 20 тонна такта, минзәлеләр, 10 тонна бәрәңге, 4 тонна төзелеш материаллары һәм эчә торган су тапшыралар. Түбән камлылар, төрле куәттәге генераторлар, төзелеш инструментлары, кирәк-ярак материаллар һәм хуҗалык товарлары. Ярдәм туплау халыкара балаларны яклау көненә китерелгән. Татарстанлылар шәһәрнең иң кечкенә кешеләре өчен әйберләр җыя. Гадәттәгечә без инде 23нче мәртәбә гуманитар груз җыеп, үзебезнең районнардан, үзебезнең халыктан, предприятиеләрдән, партийный актив белән бердәм Россия партияның активистлары белән ярдәм итәбез үзебезнең җегетләргә, бездән киткән СВОга, Лисичанск шәһәренә, Рубежный шәһәренә. Шулай итеп безнең ярдәм аларга бик кирәк, көтеп торалар. Тышкы яктан гади машина, ички яктан исә чып-чын мунча. Сугышчан кардәшлек оешмасы хәрбиләр өчен яңадан мөгъҗиза техника төзеде. Бу инде алар тарафыннан ясалучы 7нче автомунча. Отсюда будут топить, и все тепло будет выходить туда, помывочно. Ички яктан карасаң, биредә барысы да гадәти мунчадагы кебек төзелгән. Юыну, киенү, чишенү эшләре һәм әлбәттә үз әйберләрен юар өчен аерым бер зона. Моның өчен кер юу машинасы да урнаштырылган. Здесь в бане мы заказывали вот один бак на 130 литров. Без 30 литрлы, 150 литрлы бакларга заказ бирдек. Монда мич урнаштырылган. Ә монда ташлар салыначак. Шулай ук мичләрдә салкын су өчен краннар да бар. Кайнар су өчен дә урнаштырдык. Барысы да эшли, менә бу егетләр өчен юыну урыны булачак. Тәгәрмәчле мунча төзү идеясы 2 ел элек барлыкка килгән. Шул вакытта ярдәм итәргә битараф булмаучылар яхшы мунча өчен кирәк булганның барысын да машинага ничек урнаштырырга икәнлеге турында уйлый башлый. Нәтиҗә исә барлык өметләрне аклап әйбәт килеп чыга. Җылылык озакка саклансын өчен аерым эш башкарылган. Эта баня у нас получается термобудка, она сама по себе была утепленная. Бу мунча термобудка, ул электән җылытылган иде. Термобудканы барлык кешеләрдә нәрсә икәнен күз алдына китерә. Анда пенопласт бар. Без бары тик аның эченә фольга куеп тышладык. Машинаны төзекләндерү һәм аннан мунча ясау өчен волонтерларга шактый көч һәм акча кирәк булган. Ләкин мондый игелекле эшне башкарып чыгуда ярдәм итүчеләр дә табылган. Данную машину мы нашли по интернету, в общем. Бу машинаны без интернеттан таптык. Казан шәһәрендә транспортны сату турында игълан чыкты. Сөйләшүләр башладык. Аннан хуҗасы белән шәхсән күрешеп сөйләшергә булдык. Һәм менә машина безгә бушлай диярлек эләкте дисәк тә була. Әлеге мунча үзе генә китмәячәк. Бу рейс аеруча кадерле. Алгы сызыкка шулай ук битараф булмаучылар көче белән алынган Урал мотоциклы да җибәрелә. В Кукмаре у нас есть мотоклуб, вот они нам позвонили.
Кукмара мотоклубы безнең оешма белән элемтәгә чыкты. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булган уллары өчен аның әти-әнисе шушы мотоциклны бирде. Ул шулай ук автомунча эшенә кертелеп хәрбигә китәчәк. Тегермәчле мунча алга сызыкка егетләр янына барырга әзер. Традиция буенча ул азык-төлек, беренчел кирәк яраклар, медикаментлар белән тутырыла. Гомумән кирәк булганның барысын да сыйдырырга тырышалар. Юл чыннан да ерак һәм көтелмәгән хәлләргә бой булачак. Ләкин машина йөртүчеләр кыйммәтле йөкне бер бөтен итеп алып барып җиткерәчәкләренә ышаналар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Казанда узачак БРИКС илләре уеннары мультиспорт ярышлары башланырга 2 атнадан да кимрәк вакыт калып бара. Республика башкаласының спорт объектлары моңа әзер. Шушы көннәрдә махсус хезмәтләрнең әлеге вакыйгага әзерлеген тикшерделәр. Татнефть арена бинасында янгын тактик өйрәнүләре үткәрелде. Риваят буенча масса күләм чара вакытында объектның ресторанында кыска ялганыш булган. Барлыгы өйрәнүләрдә 90 кеше һәм 20 берәмлек техника катнашты. Янгын сөндерү бүлекләренә 32 минутта янгын учагын шикләп тору мөмкин булды. Бинадан мөстәкыйль рәвештә китә алмаган 4 зыян күрүче 13 минут эчендә эвакуацияләнгән. Казанга 3 июнь көнне дөньяның төрле илләреннән 100 галим җыела. Алар Татарстанда үткәрелүче 3 зур чарада математика һәм киберфизик системалар буенча конференциядә түгәрәк өстәлдә катнашырга җыена. 2024 ел сонлы технологиялар өлкәсендә чын-чынлап ыргылыш елы булырга тора. Нефть тармагы, энергетика, авиатөзелеш, хәтта космонавтика кебек өлкәләрдә дә сонлы технологиялар алгы планга чыга. Ә хәзер төп бурыч читтән кергән товарларны алыштыру һәм инженерияны алга чыгару. Шунысын сызыкларга кирәк. Математик һәм табигый фәннәрнең үсеше бу проблемаларны хәл итүнең ал шарты булып тора. Халыкара мультиконференция киләчәктә алга чыгарга теләүчеләр өчен ышаныч ул. Чөнки төгәл фәннәр бүген таяну ноктасы булып тора. Киберфизик системалар модельләштерү үсеш ала. Алар җитештерү өлкәсенә ярдәмгә килә, ә ясалма акыл инде әкият булудан туктады. Создать 3D-модель, и по этой 3D-модели мы ее распечатаем и установим. Бу юнәлешләр Татарстандагы әйдәп баручы югары уку йортлары өчен үстенлек булып тора. Университетлар нигезендә яшь галимнәр мәктәпләре оештырылган. Фәннәр академиясының тагын бер яңа проекты мәктәп укучылары өчен Менделеевскийдагы инновацион үзәк. Безнең югары уку йортының яшь галимнәре экспертларга диссертация тикшерүләре нәтиҗәләрен күрсәтә алачак. Бу үз тикшерү эшләрен сынап карау өчен, мәйданчык алу өчен яшь галимнәргә бик мөһим. Все сотрудники научно-образовательной математического центра. Ул безнең төбәктә тагын да зуррак әһәмияткә ия. Фәнни, мәгариф, математика үзәгенең барлык хезмәткәрләре дә бу конференциядә катнашачак. Бигрәк тә яшьләр, магистрлар, бакалаврлар, фәнни дәрәҗәгә дәгъва итүчеләр. Масштаблы мультиконференция Казанда 3 июньнән 7 июньгә кадәр узачак һәм шунда ук Татарстанның 5 югары уку йортында. Ә көзен Минскида кабатланачак. Ләлә Зайнуллина, Виктория Боярынцева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Апас районында танылган драматург, язучы, режиссер Әмир Камалиев исемендәге Бөтен дөнья театр дигән район күләм балалар театр коллективлары фестивале игълан ителгән иде. Быел ул янәдән талантлы балаларны үзенә җыйды. Әмир Камалиев танылган актер, драматург, прозаик 2нче ел рәттән аның истәлегенә багышлап Бөтен дөнья театр дигән район күләм балалар театр коллективлары фестивале оештырыла. Әтинең исемендә шундый фестиваль үтү гомумән минем өчен бик күңелле. Һәм теләп каласым килә, мондый фестивальләр гел булып торсын, даими рәвештә елдан-ел һәм масштабланып торсын инде. Районда мондый фестиваль булу бик зур дәрәҗә минемчә, чөнки Әмир аңа лаек. Ул минем курсташым, дустым, аның белән бик күп күрдек без, Аллага шөкер. Бу фестиваль дуга булып барсын инде. Әйгедә 3нче урынга Шүри Бураш, Йомралы мәктәпләре, 2нче урынга Каратун һәм Дәүләки мәктәпләре, 1нче урынга Табар Ширкене мәктәбе лаек була. Төп бүләк Гран-прига Борнаш урта мәктәбе ия. Бу Гран-при җиңербез дип көтмәгәндәй димсең.
тантаналы шартларда гран-при яулауыбыз белән без шиксез горурланабыз, бик нык шатландык. Әмир Камалиев истәлегенә оештырылган әлеге фестиваль дәвамлы булсын. Мөршидә Җихан, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары. Татарстанда Корбан бәйрәмен уздыру тәртипләре билгеләнде. Быел Гарәфә көне 15 июньгә, Корбан гаетенең 1 көне 16 июньгә туры килә. Татарстан дини нәзарәте шул хакта хәбәр итте. Бу көнне Татарстан мәчетләрендә җәмәгать белән бәйрәм намазлары үтәчәк. Татарстанның барлык мәчетләрендә дә кояш чыгарга 1 сәгать кала җыелырга, гает намазын кояш чыгып 30 минут узгач укырга тәкъдим ителә. Гает намазы укылганнан соң махсус билгеләнгән урыннарда Корбан чалу башлана. Эфирда яңалыклар программасы. Бүген бездә кунакта Россия суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең махсуслаштырылган суд приставлары бүлеге Динар Гыймаддинов. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Динар әфәнде? Исәнмесез. Менә инде суд приставларының махсуслаштырылган бүлеге нәрсә ул, нинди эшләр башкара һәм менә республикада инде күптән эшли торган баш идарәдән нәрсәсе белән аерыла? Суд приставларының махсус бүлеге ул махсус рәвештә үтәлә торган эшләрнең махсус бүлеге. Безнең бүлек электә эшли иде, баш идарәгә буйсына иде. Федераль суд хезмәтендә аерым махсус идарә барлыкка китерергә карары чыккач, безнең бүлек шул идарәгә буйсына башлады. Без дәүләт органнары тарафыннан суд карарларын үтәтәбез һәм инде ришвәт алучылардан штрафларны һәм инде дәүләт кеременә бурычларны түләттерәбез. Үтәлеше аеруча мөһим булган эшләрне гамәлгә ашырабыз. Ришвәт алучылардан җинаять штрафларын түләттерәбез. Дәүләт бюджетына түләүләрне 100 миллион сумнан артык бурычларны түләттерәбез. Шуннан соң социаль әһәмиятле эшләрне башкарабыз. Ул да булса дарулар белән тәэмин итү, торак белән тәэмин итү, санитар-эпидемиологик иминлекне тәэмин итү эшләрен башкарабыз. Даруларны да сезнең аша алалармы? Ничек бара бу эш? Даруларны да безнең аша алалар. Андый дарулар, препаратлар бик кыйбат булырга мөмкин. Аларның бәясе берничә миллион сум тәшкил итәргә мөмкин. Шул очракта пациент үзе, яисә бала турында сүз барганда, аның ата-анасы судка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Суд шуннан соң препарат белән тәэмин итәргә дип карар чыгара. Аннары башкару кәгазен алгач, бу кәгазне безнең бүлекчәгә тапшырырга кирәк була. Шуннан соң суд приставы барлык мәҗбүри үтәү таләпләрен, мәҗбүриләү чараларын күрә ала. Вазифаи затларны суд карарын үтәмәгән өчен җинаять җаваплылыгына тарта ала. Аннан соң менә торак белән тәэмин итү эше дә бар дип беләбез сездә, бу ничегрәк бара? Торак белән тәэмин итү эше буенча бу бик мөһим юнәлеш. Без ятим балаларга торак белән тәэмин итүне кайгыртабыз. Татарстанда бу хәл шактый иминлекле, ләкин төрле очраклар бар. Мәсәлән, былтыр безнең 39 торак белән тәэмин итү башкарма эше бар иде. Аларның 8-е торак белән чаралар күрелә әле. Эшләр бара. 31-е инде торак белән тәэмин ителде. Без бу сорау буенча Мәгариф министрлыгы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Бурычларны акчалата түләтәсезме? Әйе, әлбәттә, без бурычларны акчалата түләттерәбез. Безнең әһәмиятле юнәлеш ул Татарстан Республикасында теркәлгән барча юридик затлардан салым бурычларын түләттерү. Чөнки түләнмәгән салымнар ул төзекләнмәгән мәктәпләр, юллар, балалар бакчалары һәм башкалар. Мәсәлән, 2023 елда без 1 миллиард 926 миллион сум салым бурычын түләттердек. Быел инде 850 миллион сум акча түләттердек. Зур эшләр башкаргансыз дип әйтәсе килә. Менә сезнең эш тәҗрибәсендә иң катлаулысы нәрсә ул? Иң катлаулы мәсьәләләр ул
аеруча зур финанс чыгымнарын таләп итә торган эшләр. Инде суд карар чыгаргач, дәүләт акча бүлеп бирергә тиеш, подрядчы яулап, эшне башлап җибәрергә тиеш. Юллар, рөхсәтсез чүплекләрне бетерү белән сез ни рәвешле бәйле? Экологик проблемалар әһәмиятле һәм мөһим юнәлеш. Быел біз 12 башкарма эше башлап җибәрдек. Тиз арада хөкүмәт андый чүплекләр табылган урыннарга без суд приставы тарафыннан күрсәтмәләр җибәрдек. Шул күрсәтмәләрне алгач, инде алар башкарылырга тиеш. Вазифаи затны әгәр дә судның карарын үтәми икән, без җинаять җаваплылыгына тарта алабыз. Үзеңә карата башкаручы кузгатылганмы, юкмы икәнен ничек белергә? Мәсәлән, кеше белмәскә дә мөмкин. Сез аны госуслуги сайтына кирип, шәхси кабинетка кирип карый аласыз. Шунда суд приставы мәгълүматлар да җибәрә. Онлайннан инде бурычларны түләргә дә мөмкин була. Безнең бүлектә кабул итәләр. Адресы Казан шәһәре, Курская урамы, 3нче йорт. Безгә рәхим итегез. Менә сездән нинди киңәшләр булыр икән? Бездән киңәш ул бурычларны калдырмау, барысын да түләп бару. Һәм инде суд карарлары чыкса, суд карарларын бөтенесенчә үтәп бару. Динар әфәнде, шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Чыгарылышыбызны күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам итәбез. Ул Балтач районының Шипья авылыннан әзерләнде. Биредә урнашкан мәктәптә төрле милләт балалары укый. Алар туган телләрен, мәдәниятләрен өйрәнә. Дуслык традицияләре киләчәктә дә дәвам итәр дигән өмет бар. Тулырак Ания Гыйбадуллина әзерләгән язмада. Балтач районының Шипья авылы төрле милләт вәкилләренең бергә яшәүе, татулык үрнәген күрсәтүе белән дан казанган. Бу күркәм тәҗрибә Халыклар дуслыгы музеена тупланган. Балтачның төньягында урнашкан инде Шипья, үзе дә район үзәге булып торган ул 50нче елларда. Монда удмуртлар, татарлар, марилар бик дус булып яшиләр. Бай мирасыбыз экспозиция пыяласы артында гына түгел, кешеләрнең көн күрешендә, күңелләрендә дә сакланырга тиеш. Балаларга милли тәрбия бирүдә, туган якларының патриотлары булып үсәргә һәм халыкларның дуслыкларын күреп, аларны шул шынлап торып, интернационалистлар итеп тәрбияләүдә музейның өлеше бик зур. Biz мәктәп белән хәзерге вакытта бик дус яшибез. Музейдан турыдан-туры мәктәпкә барга уйласак та, юлда очраган балалар бакчасына тукталмыйча булдыра алмадык. Ничек кенә дисәк тә, мәктәпкә кадәр сабыйлар биредә тәрбия ала. Телләр һәм мәдәниятләр төрлелегендә монда аңлый башлый. Все вместе, и праздники, и занятия на всех языках. Шипья гомуми белем бирү мәктәбе безне мәктәпләргә хас шау-шулы коридорлары белән каршы алды. Укучыларның үзара төрле телләрдә аралашуы башта ук күзгә ташлана әлбәттә. Дәрескә чакырып кыңгырау шалтырауга мәктәп директоры белем бирү учреждениесенең эшләү үзенчәлекләре белән таныштырды. 18 авылдан килеп укыйлар. Балаларның инде 57% удмурт милләтеннән, 30% укучыларыбыз безнең татар милләте, 7% укучыларыбыз мари милләтеннән һәм инде 6% катнаш милләтләрдән дип әйтергә кирәк. Әйдәгез әле бергәләп мари теле дәресенә күз салыйк. Әйдәгез. Без килгәнгә генә шулай дүрт телдә исәнләштеләрме ул? Әлбәттә юк. Бу дүрт телдә исәнләшү безнең инде ритуалга кергән дип әйтсәк тә дөрес була. Алар инде башлангыч класстан ук шушы тәртипкә өйрәнәләр һәм дүрт телдә сәламлыйлар. Ана телендә гаиләдә генә сөйләшү җитмәвен барыбыз да аңлый. Укучыларга үзара һәм укыту кысаларында да туган телдә аралашырга мөмкинлек тудырырга кирәк. Они изучают родной марийский язык. Без туган телне өйрәтәбез, балаларның кызыксынулары кимеми, күп төрле чараларда, олимпиадаларда катнашалар, җиңүләр яулыйлар.
туган тел дәресе килеп җиткәч, безнең балалар барысы 4 төркемгә бүленә. Удмуртлар удмурт теленә китәләр инде, татарлар татар теленә һәм марилар мари теленә. Инде менә катнаш гаиләдән булган балалар бик күп бездә. Алар үз теләкләре белән, әти-әниләрнең теләкләре белән татар телен дәүләт теле буларак өйрәнү дәресенә баралар. Үз телләрен камил белү генә түгел, күрше милләт телен дә яхшы үзләштерә торган укучылары белән горурлана Чипья мәктәбе. Виктория Зубарева белән София Наздекова һәр даим татар теле буенча олимпиадаларда катнаша. Минем әнием һәм әтием минем татар телен белүне теләделәр. Шуңа күрә алар мине татар телендәге балалар бакчасына бирделәр. Анда минем татар милләттән дуслары булган. Алар булгач мин дә татар телен өйрәндем. Минем дусларым күбесе татарлар. Алар белән сөйләшеп, мин дә татар телен өйрәндем. Әтием удмурт, әнием рус милләтеннән. Барыбыз да татарча сөйләшә алабыз. Балаларның шулай барыбыр да инде бик күп булмасалар да татар телен өйрәнергә теләүләре безнең өчен бик зур бәхет. Татар телен яраталар, Аллага шөкер. Әйдәгез әле удмурт теле кабинетына да дәхил итегез. Менә анда безнең мастер-класс бар. Самая верхняя часть, вот эта часть, она называется чертыкыш, потому что ближе к шее черты. Вот эта часть называется гадига, она покрывает грудь женщины. А вот это уже собственно камали. Менә бу бизәнү әйберләре төп йорттан китмәскә тиеш. Кулы эш белгән кеше югалып калмый. Миләүшә Хрисанова хезмәт бүлмәсенә кереп, улы асаган эшләнмәне күрсәтте. Монда сез безнең гаилә агачын күрәсез. Тимурның әбисе Галина, бабасы Евгений һәм аларның 5 баласы үзләренең гаиләләре белән. Безнең мәктәптә катнаш гаиләләрдә үскән балалар да бик күп. Мәсәлән, мин үзем катнаш гаиләгә килен булып төштем. Безнең гаиләдә удмуртлар, руслар һәм хәзер инде татарлар бар. Тимур, син хәзер нәрсә эшлисең? Бу минем әбиемә бүләк була. Тимурны без өйдә әтисе һәм бабасы кул эшләренә өйрәтә, бигрәк тә агач белән эшләргә. Мәсәлән, узган ел проект эше буларак Тимур ксилофон эшләде. Күп төрле милләтләрнең традицияләрен өйрәнергә, телләрен өйрәнергә, инде аларның культуралары белән танышырга дип шушы мәктәпкә килдем. Алайсам сиңа мондагы мөхит ошый инде, яме? Бик ошый, безнең мәктәбебез гел алдынгы урыннарда бара. Коллектив у нас особый, и учительский коллектив, и дети, ученический коллектив многонациональный. Укучыларның үз һәм күршеләренең телләрен, мәдәниятен белүе, традицияларын саклауы бик мөһим. Шул ук вакытта гаиләдә үз туган телендә сөйләшергә кирәклеген унутмасыннар иде. Мероприятия мы проводим с учетом многонациональности нашего коллектива. У нас свои традиции, мы стараемся сохранять. Без күп милләтле коллективны күздә тотып эшлибез. Балалар чараларда бик теләп катнаша, чөнки алар безнең татулыкны ныгыта, дуслыкта безнең көч. Төрле милләтләрнең мәдәниятләре янәшә торганда, әнә шулай чәчәкләрдән үрелгән тәкыя кебек матурлык сирпеп тора. Авылның мәктәбе исә киләчәктә дә бу матур традицияләрнең саклануына бер гарант булып тора. Чөнки монда укучылар кечкенәдән үк бер-берсенә хөрмәт белән карап яшәргә өйрәнә. Шушы җирлекнең күп милләтле, бай традициялары инде укучылар аларны белергә тиеш, өйрәнергә тиеш, берсен-берсен милләтне, аның мәдәниятен хөрмәт итәргә тиеш. Менә безнең төп бурыч шундый җирлектә яши торган тату бердәм гаилә тудыру, җирлек гаиләсе тудыру дип исәплим. Иң мөһиме, һәр кеше үз милләте белән горурланып, башка милләтләрне хөрмәт итеп яшәсен. Ания Габадуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Балтач районы.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар җатыркымы саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.